География фәнендә су проблемасы киң чагыла. Чөнки су ул кешенең киләчәге, кешенең тормышы, кешенең язмышы шуңа бәйләнгән. Чөнки су безнең үзебезнең организмыбызда да бар. Ә ул организмыбызда 68 процент тәшкил итә су. Шуңа күрә кешенең суга карата мөнәсәбәте бик уңай булырга тиеш дип саныйм мин. Шуңа шул нисбәттән мин менә суларны география күзлегеннән караганда, табигать белеме күзлегеннән караганда, аларны тикшерергә кирәклеген кирәклеген санадым. Шуңа күрә мин аерым прибор кулланырга кулланырга тиеш булам, чөнки менә бу иң гади прибор TDSH дип атала, һәм бу интернет ресурсларда бар. Моны кулланырга мөмкин. Менә бу суның сыйфатын күрсәтә. Менә бу прибор белән караганнан соң иң яхшы сулар 0-дан алып 50 дәрәҗәсендә күрсәтә ул суларны. Әгәр дә шуннан инде артса, ул су инде үзенең сыйфатын югалта бара. 200 дән артса инде аны ул вакытта фильтр кулланырга туры килә. Ә инде 500 гә җитсә, менә бу күрсәткеч, мондагы күрсәткеч, ул вакытта ул техник су дип атала, аны эчәргә ярамый. Менә мин аерым суларны карыйм, һәм үлчәп тә карыйм инде аларны. Мәсәлән, менә бу кран суы безне күрсәтә хәзерге вакытта 210-ны. Димәк, монда инде эчәргә мөмкин, ләкин фильтр куллансак яхшырак дигән фикердә калам инде мин үзем. Ә калган сулардан менә тагын тикшереп караганнан соң, төрле чишмә суларын карарга мөмкин. Һәм төрле чишмә суларында аның сыйфаты төрлечә булырга мөмкин. Мәсәлән, менә монда ул күрсәтеп тора 0,30-ны. Димәк, менә бу су иң яхшылардан санала. Әгәр дә инде без тагын карасак, икенче берсен, менә моны ачып карыйбыз. Һәм аны тикшерәбез. Аның сыйфатын караганнан соң, ул анысы 129-ны күрсәтә. Димәк, бу икенче урында тора дигән сүз. Менә моның белән чагыштырган вакытта. Ә менә монысын хәзер тагын карыйбыз. Өченче чишмә суы. Бу 94 дип күрсәтә. Димәк, без суның деградация ягына таба барабыз. Шулай итеп, менә бу прибордан файдаланырга мөмкин һәм мин саныйм аны кирәк дип саныйм, чөнки мин үземнең туган ягымда да булдым, Чүпрәле районында төрле суларны карадым һәм аларның составын хәзер мин бик яхшылап белә алдым.